Мондай селфины сәләтләр илендә генә ясарга була. Сәлам, достым. Син инде барлык арт-объектларны карап чыгып, фотога төшеп өлгергәнсеңдер дип уйлыйбыз. Арт-объектлар дигән вакытта аларның да иң үзенчәлеклесе эко-үй мөгаен. Түбәсе кояш панельләрен хәтерләткән әлеге өйнең тәрәзәләре урынында менә шундый яшел энергия белән гаджетларны туландырып торучы җайланма урнашкан. Син дә үз энергияңне менә шулай кояш һәм җиллеккә кушып, тирә-юньгә бик зур бүләк ясый аласың. Ә без беләбез, бернинди энергия дә физика законы буенча юкка чыга алмый. Узган кичтә без төркемнәрнең тәкъдим итү кичәсен карабыздык. Һәм инде менә шул кичәдә алган шул көчле энергия агымы безне бүген көне буе җылытып, безгә яхшы кәеф белән китте.